Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Ляна Ганеева. Бүгенге программада 1 декабрь әле яңа ел түгел, әмма 2024 елның соңгы аенда Россиянең һәр кешесенә кагылырга тиешле кайбер яңа законнар үз көченә керде. Район үзәк хастаханәсенә хәрәкәт активлыгы бозылган һәм хроник авырлылары булган пациентларга ярдәм итү өчен кулланыла торган 2 заманча аппарат барлыкка килде. Шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсендә традицион акция үтте. Барлык теләүчеләр дә ВИЧ-ка тест узды. 1 декабрь әле яңа ел түгел, әмма 2024 елның соңгы аенда Россиянең һәр кешесенә кагылырга тиешле кайбер яңа законнар үз көченә керде. Хәзер автоинспекторлар кыш көне җәйге резинада йөргән өчен 500 сум күләмендә штраф яный һәм киресенчә шипланган резина өчен җәен. Тәгәрмәчләрнең сезонга туры килмәгән транспорт чарасын эксплуатацияләү тыела торган төзексезлек буларак бәяләнә. Җәйге резина июньнән августка кадәр, ә кышкысы декабрьдән февраль ахырына кадәр торырга тиеш. Кредитларны махсус хәрби операцияда катнашучыларның бурычларын гамәлдән чыгарга мәҗбүр иттеләр. Әгәр алар 10 миллион сумнан артмаса, бу кагыйдә агымдагы елның 1 декабрьдән соң 1 елга каралган контрактларга карата кулланыла. Поездка билетлар кыйммәтрәк булачак, пассажирлар сәфәрләренең бәясе якынча 12%-ка артачак, йөк ташу 14-кә диярлек. Билет бәясе кулланучылар инфляциясына гына түгел, ягулык, электр энергиясе һәм башка ресурслар бәяләренә дә бәйле булачак. Газ плитәләре хуҗалары приборны махсус билгеләнгән урыннан күчергән очракта штраф алырга мөмкиннәр. Күчерү санкция көненә 1500 сумны күздә тота. Әгәр штраф түләнгәннән соң плитә үз урынында булмаса, газны бирүне дә туктатачаклар. 10 декабрьдән яңа закон гамәлгә керә. Аның буенча мигрантлар өчен имтиханнарны махсус исемлеккә кертелгән дәүләт учреждениелары гына үткәрә ала. Район үзәк хастаханәсендә хәрәкәт активлыгы бозылган һәм хроник авырулары булган пациентларга ярдәм итү өчен кулланыла торган 2 заманча аппарат барлыкка килде. Марсель Рахимҗанов кабул итү диагностика бүлеге пациенты. Ул тез буынна операция ясаткан. Ират үзәк район хастаханәсенең Волкбот роботлаштырылган системасын үзендә сынап карый алган беренче пациентларның берсе була. Конечно, большое благо для нашего. Бу әлбәттә безнең район өчен зур сөенеч. Шундый шихасларның булуы операция чорыннан соң торгызу вакытын күпкә кыскарта. Волкбот системасы олыларда да, балаларда да йөрү функцияләрен торгыза. Икенче аппарат транскраниаль магнит стимуляциясе яки башкача ТМС. Бу баш миен стимуляцияләүнең куркынычсыз һәм нәтиҗәле ысулы. ТМС хроник авырту, мигрень, депрессия, алкоголь һәм никотинга бәйлелек инсульт нәтиҗәләрен дәвалау өчен кулланыла. Ир-яңа техниканы сәламәтлек саклау милли проекты кысаларында сатып алганнар. Аппаратлардан район үзәк хастаханәсенең барлык пациентлары да табиб юлламасы. Шопинг вакытында ВИЧ-ка экспресс-тест узды. Бөтен дөнья СПИД-ка каршы көрәш көне алдыннан шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсендә традицион акция үтте. СПИД үзәгенең Әлмәт филиалы хезмәткәрләре барлык теләүчеләрдән анализлар алдылар. Акция мөмкин кадәр күбрәк халыкны тикшерүгә генә түгел, ә гомуми савыт-саба бәдрәфтән файдаланып, инфекциялы кеше белән бер бассейнда yüзеп, исәнләшеп һәм кочаклашып, ВИЧ йоктыру мөмкин түгеллеген искә төшерүгә дә юнәлдерелгән. Российской Федерации есть федеральный закон, согласно которому вообще ВИЧ-инфекция. Россиядә федераль закон бар. Аның нигезендә мондый диагнозлы гражданнар РФ территориясендә дә барлык хукукларга я һәм мондый авыру аркасында шикләнә алмый, һәм һәр кеше дә ВИЧ-инфекциядан беркем дә сакланмаганын истә тотсын иде, һәм көнкүреш ягыннан ул куркынычсы. Сәүдә үзәгендә экспресс-тестны 60-тан артык кеше үтте. Узган атнада мондый күчмә тикшеренүләр кысаларында 200-дән артык әлмәтлеләр анализлар тапшырган һәм барлык нәтиҗәләр тискәре. Шуңа да карамастан быел Әлмәт районында авыручылар исемлеген 25 кеше тулыландырылды. Это очень тяжелое известие, как сказать.
Бу бик авыр хәбәр, күпчелек өчен кинәт кенә башка кар килеп төшкән кебек. Өстәвенә, әгәр кеше никахта булып, бер җенси партнеры булса, кеше бу авыру белән озак һәм сыйфатлы яшәргә мөмкин икәнлеген аңлаганчы бик күп вакыт узам. Бүген СПИД үзәгендә барлыгы 1279 инфекциялы кеше исәптә тота. Аларның һәр берсе кемнеңдер туганы, дусты яки хезмәттәше. Кышкы балык тотуның беренче корбаны бар. Гомерен куркыныч астына куеп, Октаныш районы кешесе һәлак булды. Алексеевск районында тагын 6 кешене гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре коткарды. Коткаручыларның шәһәр сусаклагычына чыгуы, кисәтү чарасы, ныгып җитмәгән бозда күл үзәгендә диярлек балыкчылар утырган һәм өлкәннәр балалар белән йөргәннәр. Коткаручылар шунда ук үзләренең профилактик эшләрен башладылар. На стадионе есть каток, пожалуйста, катайтесь. Коткаручылар бозга чыгуны берничә атнага кичектереп торырга киңәш итәләр. Зур салкыннар юк иде әле. 2 төн генә һава температурасы -10 градустан түбән төшә, ә көндез яңадан 0-га кадәр күтәрелә. Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хәбәр итүенчә, Татарстан буенча бүгенге көндә бозның калынлыгы 2-дән алып 5-кә кадәр тәшкил итә. Температурный режим на сегодняшний день не позволяет пока выходить на лед. Температура режимы бозга чыгарга мөмкинлек бирми, ул ныгып җитмәгән. Боз әлегә шартлы гына, аның калынлыгы тигез түгел, шуңа күрә балыкчылар тормышларын куркыныч астына куялар. Боз ныгыр өчен -15 градуслы салкыннарда 3-4 көн көтәргә кирәк. Әлмәттә эш атнасы 1 минут тынлыктан башланды. Гомум шәһәр планеркасында махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренә һәм туганнарына батырлык орденнары тапшырылды. Россия Федерациясе президенты указы белән хәрби бурычын үтәгәндә күрсәткән батырлыклары өчен Әлмәт районыннан үлгәннән соң 15 хәрби хезмәткәр бүләкләнде. Бүләкләрне туганнарына һәм якыннарына район башкарма комитеты җитәкчесе, вазыйфаларын башкаручы Гүзәл Хәбиддинова тапшырды. Әлмәттә эшчегә кран угы төшүдән гаепләнүче затларга хөкем карары чыгарылган. Фаҗига 2024 елның февралендә була. Кыш көне металл торбаларны бушатканда автокранның угы аның астындагы механик җыю эшләре слесарена төшкән. Алынган шәрәхәтләрдән 46 яшьлек ир-ат урынында ук вафат була. Эш материаллары буенча ялланган автокран шәхси затныкы булган һәм сәнәгать куркынычсызлыгы таләпләренә туры килмәгән. Суд признал начальника отдела общества с ограниченной ответственностью новые технологии. Суд предприятие бүлеге башлыгын һәм кранчыны җинаять кылуда гаепле дип тапты. Аерым алганда куркынычсызлык кагыйдәләрен бозу һәм саксызлык аркасында кеше үлеменә китергән эшләрне башкару өчен шартлы рәвештә 1 ел ирегеннән мәхрүм итү рәвешендәге җәза билгеләде. Зәйдә үзәнчелекле картиналар күргәзмәсе эшли. Ул меценат Мартыновларның вакыт һәм хәтер дип исемләгән гаилә коллекциясе. Иҗат җимешләре белән Зәйнең туган як тарихын өйрәнү музеенда танышырга мөмкин. Күргәзмә ачылышы турында тулырак киләсе видеоязмада. Җирле рәссамнар рәсем сәнгатын сөючеләр картиналар күргәзмәсе ачылышына җыелды. Туган як тарихын өйрәнү музеенда әлеге күргәзмәне оештыруда хәйрияче Мартыновлар гаиләсе ярдәм итә. 20 елдан артык алар Зәй музее белән тыгыз элемтәдә эшли. Происходило для нас это всегда очень неожиданно и радостно. Проходит выставка из их коллекции, мы показываем людям, посетителям нашим, проводим экскурсии, и когда выставка завершается, какие-то работы, они объявляют нам, что мы вот так дарим их в фонды музея, поэтому это очень ценно. 20 ел дәвамында музей фондына картиналар, китаплар, документлар, гамәли сәнгать әсәрләре, көнкүрш әйберләре тапшыралар. Рәссамнарның картиналарын күргәзмәгә куеп, сатып алучыларга тәкъдим итәләр. Шуннан бирле алар музей меценатларына әверелә. 2017 елда Рәйсә Мартынова вафат була, тормыш иптәше хәйриячелек эшен дәвам иттерә. Бүген дә 300-дән артык төрле рәссамнарның эшләрен, шулай ук уникаль сәнгать әсәрләрен Зәйнең туган як тарихын өйрәнү музеена бүләк иттеләр. Очень обидно было, что коллекция лежит как бы мертвым грузом. Хотелось, чтобы она продолжала такую же полноценную жизнь. Больше 300 картин. Ну, плюс там эскизные варианты были, там и какие-то черновые наброски художников.
Вот это художники города Набережные Челны, художники Заинска, Лениногорска. Күргәзмәне ачу тантанасында ерле хатынлы хәйриячеләргә карата бик күп җылы сүзләр әйтелде. Мартыновлар белән күп еллык дуслык турында Людмила Симонова сөйләде. Зәйрә Самнары, Виктор Хрулев, Сергей Цыганов, кораллы көчләр ветераны Валентин Атласов истәлекләре белән уртаклаштылар. Геннадий Петровичка музей белән күп еллык дустана мөнәсәбәтләре өчен район башлыгының мактау грамотасы тапшырылды. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.